Эфирибізні актуаль әңгіме сәхифесі дәвам ите. Студиябыз қонақлары Ғабдулла Кариев исеміндегі Қозан Татар дәулет еш тамашачы театрының әйдә барушы артистлары Альбина Ғайзуллина һәм Булат Ғатауллин. Сәнсіз қонақлар. Сәнсіз. Сләшу біздің темасы яңа театр сезоны ашылышы. Кариев театры оны нинди яңалыклар белән каршыла? Беренчедән без тамашачыларыбызны җәйнең соңгы атнасын театрыбызда каршыларга тәкъдим итәбез. Без тамашачыларыбызга Корт, Супер кияү, Мәхәббәт күгәрченнәре һәм Ак чәчәкләр спектакльләрен тәкъдим итәбез. Бу инде легендар спектакльләр сезнең театрыгызның әйе. Алга таба Спектакльләребезгә рәхим итегез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Җәйнең соңгы көннәре рәхәт күңелле үтсен. Бу инде безнең бәйрәм көннәре дә бит әле шәһәребездә. Әлбәттә, Кариев театры белән бергә үткәрергә язсын бәйрәмнәрне. Һәм инде алга таба безнең сезон ачылышы көтелә. Бу безнең быел 35-нче юбилей сезоны. Һәм без аны Йосыф спектакле белән ачырга дип уйлап торабыз. Шулай инде премьераларда көтеләдер, әйеме? Әйе, премьералар көтелә, алар күп булачак, алабырса. Алдагысын гына әйтеп китик, 14-15 октябрьдә бик көтелгән премьера безнең театрда, ул инде Ромео һәм Джульетта. Аның режиссеры Илсур Казакбаев. Эшләр башланды инде һәм без дә бик зарыгып көтәбез премьераның көннәрен. Әле премьера алдыннан әлбәттә инде сез безгә килерсез, бу турыда тәфсилләбрәк сөйләрсез. Кариев театрын без әле бик күп төрле фестивальләрдә катнашучы буларак та бик яхшы беләбез. Инде чакырулар килә башладымы? Чакырулар бар һәм алар күп. Аллага шөкер, менә инде без 9 сентябрь көнне Зур балалар фестивале кысаларында Тверь шәһәренә барачакбыз, алабырса. Бу фестивальнең кураторы Сергей Безруков һәм без анда Екатерина Гороховская куйган «Минем Мио» спектаклен тәкъдим итәчәкбез, алабырса. Һәм 12 сентябрьдән башланып китә Апас Тәтеш Буа мәдәни дуга дигән халыкара сәнгать фестивале. Һәм безнең театр шулай ук бу фестивальдә катнаша. Монда инде безнең 34-нче сезонның премьерасы Алтын чәч спектакле катнашачак, режиссеры Резидә Гарипова. Һәм шулай ук безне бик зур гастрольләр көтә. Зур гастрольләр бөтен Россия программасы кысаларында без алабырса Севастополь шәһәренә юл тотачакбыз бер атнага. Анда инде без Ләйлә Мәҗнүн, Кәҗүл Читек, Хикмәт әкиятләре һәм Матур Сити спектакльләрен тәкъдим итәчәкбез. Сезнең театр иң яшь театр, шулай булгач инде яңа йөзләрдә һәр вакыт күренеп кенә тора. Быел да шулай булыр микән? Быел да шулай булыр бәлки, ләкин әлегә Инде яратып өлгергән бераз таныш булган йөзләр быел күбрәк балкыр. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без әлбәттә сезгә уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт.